Кызыксынучанлык. Бу сыйфат бөтен кешелекнең тарихын үзгәрткән. Чөнки барлык зур ачышлар кешенең кызыксынуыннан башлана. Уңышка ирешкән кешеләр башкалардан акыллы булулары белән генә түгел, кызыксыну хисләре көчле булуы белән дә аерылып торалар. Кызыксынучанлык ул кешедә энергия ялкынын кабза торган очкын. Ул аны алга барырга, яңа үрләр яуларга омтылдыра. Нәкъ менә шушы хис кешелекнең биек ачышлары нигезендә ята. Кешеләр күбрәк белергә теләп, җирнең түгәрәк булуын һәм аның үз күчәре тирәсендә әйләнүен аңлый алалар. Айның ни өчен офык артына яшеренеп, яңадан пәйда булуын беләләр. Әбу Мәшәр Җәгъфар ибн Мөхәммәд әл-Балхи үзенең кызыксынучанлыгы сәбәпле Көнбатышта Әбу Мәсәр исеме белән танылган, биек галим дәрәҗәсенә кадәр үсеп, тарихта из калдыралган. Шома белән 100 ел яшәгән Әбу Мәшәр 40лап фәнни хезмәтнең авторы булган, әмма аларның бер өлеше генә безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Ул 787 елның августында Хөрәсән янәшәсендә урнашкан Бәлех шәһәрендә туа. Шуңа күрә аның исемендә Әл-Бәлхи һәм кайчак Әл-Хөрәсәни дигән ал кушымча килә. Аның Әбу Мәшәр исеме бергә җыелганның атасы дип тәрҗемә ителә һәм фәннең төрле тармакларында югары белемле булуына ишарәли. Аның беренче хезмәтләре Иран тарихына, Хөрәсән сөйләшләренә, Һинд мәдәниятына багышланган. Шулай ук ул хадис белемен тирәнтен белүче галимнәрдән дә булган. 47 яшенә хәтле Әбу Мәшәр хадисләр, тарих, мәдәният, фәлсәфә һәм төрле халыкларның тел үзенчәлекләрен өйрәнү белән шөгыльләнә. 47 яшендә ул математика һәм астрономия белән кызыксына башлый. Шул ук вакытта астрология белән таныша. Соңрак Әбу Мәшәр тирә-юньне өйрәнү белән дә шөгыльләнә. Аның астрономия һәм астрология өлкәсендәге хезмәтләре үзе яшәгән чор өчен чын-чынлап зур ачыш булалар. Аның Әл-Мәдхәлүл Кәбир илә гыйльми әхкәмин нуҗум, ягъни йолдызлар хакындагы фәнгә кереш исемле хезмәте латин теленә тәрҗемә ителгән һәм Көнбатышта астрономиягә кереш исеме белән бастырылган. Бу китап Урта гасыр Европасы өчен төп фәнни хезмәт булган. Соңрак бу китап төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Галимнең Меңнәр һәм башкасы исемле икенче хезмәте мөселман көнчыгышында гына түгел, Урта гасыр Европасында да уку әсбабы буларак саналган. Әбу Мәшәр уйлап тапкан һәм аның исемен йөрткән хисаплау методикасы астрономия өлкәсендә бик озак кулланышта булган. Ул беренче булып суның күтәрелеше һәм чигенешенең сәбәбенә төшенгән, ягъни гравитацияны ачкан. Әбу Мәшәр бу күренешне фәнни күзлектән аңлата алган һәм аның ай белән бәйләнешен күрсәткән. Европада бу күренеш җир тартымын ачкач кына фәнни нигезләмәгә ия булса, Әбу Мәшәр Ньютонга хәтле бик күп гасыр алдан бу ачышны тасвирлаган. Бу аның никадәр дахи вә кабатланмас сәләткә ия булган галим икәнлеге турында сөйли.